Әлім ауыл жерлігі 2 ауылдан тұрайынды, Искәлім һәм Яңәлім ауылынан. Искәлімде енді біздің Яңәлім жерлігінде барысы 1500 халық болса, Искәлімде 163 кіші яшесе, Яңәлімде 1337 кіші тіркелген. Біздің енді іш яшындегі кішілер 791, пенсионерлар 307, мектеп яшындегі балалар біздің 268, мектепке яштегілер 134 бала. Барысы 402 бала. Біздің бұйылғысы елін енді мен 8 ел ішлеген дәуірде, бірінші ел біздің туу өлімге қарағанда көбірек болды, 13 бала туды, 11 кіші өлді енді біздің, 12 кіші деп саналған еді, бірсі шеттен қойтқан кішіні Яңәлімге деп яздырдылар да, шының білен 12 кіші ерейінді районда, біздің өзімізде 11 кіші болып тұрайынды. Көріп тұрасыз экранларда 20-ші елда нендей шерлер білен өлгенлері біздің бұйылысы елда 3 яшындегі кіші біреугіне өлді. Олда бұсы онкология білен, енді yoğisa медосмотрлар, диспансеризациялар өткен еді. Міне нәрседен келіп шыққанын оңламадық енді, іштен жолға деп қойдық кетті де, 10-20 күн ішінде юққына болды енді бұл кіші. Шыннан да енді біздің демография бойынша райондағына түгіл, ауылдағына түгіл, республикада да ауыррақ бетінде, шундай болуға да қарамастан, барыбір біздің жерлікке яшілер қойда, келген-кеткен кіші көбейінді біздің, міне Рейхан Филюсовна да айтты бет, 25-ші формада бірінші тапқыры шықтық деп. Оңағына қарамайынды, алкогольна қошыпта келіп шығайынды ақырға таба, оннан соң біздің сұп ғайлелеріміз бек көп бетінде 9 үйді біздің бүгінгі секілді жейдеге қалды. Екісін біз бірсі яшы шығып кеткенде, екіншісі оңаяққа өзгеріш болды. Заявление ходатайство білен түшірдік. Шолай тұрып түшірдік та, уже бұл айда бір қызығыз келіп білекті. Айыпсызырек деп соны мен оны өзімнің көзіліктен шулай да ғайлы 18 яшы тұла. Енді аның үйінде шуңа қатылы үшіпқа басырға тиішіғыла да 8 мына шулай тұрып өнеп тұра. Но енді әйтәсім келе, барыбір ауыл советлары білдінде біз барыбір рейтинг білер. Бұл рейтингқа да менің өзімнің қорашым бар. Кімнің нешік қорашы бір білмеймін. Ауыл зор болған сайын енді онда проблемалар да зорырақ. Кіші ауылға не керек, ұлы ауылға шол керек, ұлы ауылға не керек, кіші ауылға шол керек деген сөздер білен де келіше алмаймын. Кішкене мен өзімнің 2 ауылын шағыштырып қарым. Искәлім біле Яңәлім ауылында. Искәлімде біздің балалар жоқ, онда біздің бірнешегіне бала соңғы елларда туы да жоқ Искәлімде. Шулай болғаштан онда бала шаға жырағырақ да, біздің полиция қызметкерлері де гел онда бара алмай, біздің район жерлігіне тіреліп тұрған ауыл боларақ, бізді рейдларда көбірек жүрейінді, КДНлар да көбірек келіп шыға, ГАИ қызметкерлері де көбірек шулай болғаштан илегу де көбірек, бала 402 баланың текте бір селеге, бүтіне баласыз, 18 яшқа қәтлі баласыз ауылда кім білексін де, кім үшіпқа бассын, һәм ол қойын қора топ болып қалсын енді. Бұл айбіріне қоңлап өтерге керек шынықта да. Ауыл халқы енді бек актив біздің, шетте біздің 168 кіші ішлей, 132 кіші район өзегінде ішлей, қалғанлар енді 29 кіші біздің ауылға келіп іштейлер оқтаныштан бюджет үйішмасындағына, бүгінгісі күнде қожалықтан үйішмаға келіп ішлеген Әжекөл, Оқтаныш, Тұқай районларынан, Сорман, Мүслим районларынан келіп іштейлер, чөнки қожалық жетекшісі Олышынғаш оның телеплері де екінші, өзі біздің қызметшілер екінші ергешке шығалар, һәм башқалар мұна шай кіріп келе-келе, квартир снимайту, Оқтаныш өзегіне келген строительлерінің, міне мектеп түзірге келген строительлерінің әлі ол квартираға кіріп, шында урнаша квартиран болалар. Олар нәрсе кетіріп шығарасында бір өде білмей, шәһәрде яшаған кебек яшайбыз енді шынықта. Но шуның шулай болуға да қарамастан, барыбір біздің мектепте, детсатта, клубта бик актив қына ішлейбіз, оңлашып ішлейбіз. Барысы біленде нендегіне іш болмасын, нендегіне ситуация болмасын, онсыңды іште ашыланышулар, әйткелішулер боладырған хәл, ләкин барыбір үйішқан дәрежеде іш бара енді біздің. Мәдәниет қызметкерлерінің көріп тұрасыз енді ремонт мәдәниет юртына біздің ремонт тәләп етіліне бойынды біздің бүтіне бейзәмей, қиын сынып, әлі Рейхан Филюсовна шақырғаштан да қиын сынып бірақ, чөнки туалет жоқ,
барыбер түбәсеннән су үтә әле, яңгырырак булса, кар эри торган көн булса, түбәсеннән су үтеп җимерелергә дә мөмкин. Безнең сәнгать мәктәбе мәктәпкә күчте, шуның өчен балаларыбыз сәнгать мәктәбе филиалының мәктәптә шөгыльләнәләр. Көрәш түгәрәге шунда шөгыльләнә, теннис түгәрәге шунда шөгыльләнә. Югыйсә гөрләп торган икенче этажыбыз бар иде безнең. Но инде моны 10-15 миллионга гына ремонтлап булмый, шуның белән шулай килеп чыкты. Программага кертү-кертмәүне дә шуның белән туктатып тордылар. Но мәктәп белән мәктәпне әйткәндә инде безнең 104 бала 9 еллык мәктәпләр өчен иңенә алышта әйтеп китте ул авыл җыелышында. Чыннан да бер җирдә дә республикада да даже 9 еллык мәктәпләрдә 104 балалы мәктәп юктыр диде. Иң күп бала чынлыкта да аларның балалар белән эшләүләре. Аллага шөкер, инде коллектив бик оешкан, бердәм. Олимпиадаларда да әйбәт кенә урын алалар, төрле конкурсларда да урын алалар. Һәм авыл җирлегенә дә ярдәмнәре күп, бергәләп эшлибез. Нинди генә булса да әмма башка төрле мәсьәләләр, менә бүгенге көндә әле безнең согласиялар тутырабыз, шәҗәрәләр буенча мәктәп, детсад клуб белән бергәләп эшлибез инде бу эшне. Детсадта безнең 65 бала йөри, 2 этажлы детсад. Аллага шөкер, анда ремонт керде, бик матур гына чыкты. Гәрчә инде тышларга акчасы җитмәсә дә, главный иши җылы. Бүгенге көндә канализациясе сулары килә. Тәрәзәләр алышынды, тәрәзәдән җил үрәдер янда. Бик зур итеп рәхмәтле инде без район җитәкчесенә. Чынлыкта да ул садикның балалар өшеп, идән жылытылган, идән тәрәзәдән салкын кирип, балалар еш чирли. Фельдшерлар безнең икәү эшлиләр. Искәлемдә Яртштадта 025 трае искәлемдә Чулпан йөри инде безнең Ирмәштән килеп йөри. Монда ярты көн эшли, ярты көн искәлемдә эшли. Һәм Рәзинә апабыз безнең бүгенге көндә авыл әйтәм бит 1300 халыкка километрда Зураның 17 километр, 14 километр Яңалым авылының урам арасы, 5 километр искәлемнең урам арасы. Бер башыннан Рәзинә апаның үзенең уяның Султангол башында, мәсәлән, Аюш башына бара икән, 3 километр юл үтәргә кирәк. Кайтып җитә, икенче кеше нәкъ шул баштан шалтырата да тагын чыгып китә инде. Аларның өйләренең ишекләренең гомергә бикләнгәне юк. Без үзебездә мин атнага 2-3 тапкыр кирми калганым юк. Алар мине аякка бастырып тоталар. Рәхмәт аларга чынлыкта да. Һәм халыкта рәхмәтле. Әйтеп үттем, фапта да әйттем. Чынлыкта да менә бу пандемия чорында кергәндә 2 кеше обязательно системада ята иде. Берничә кеше уколга киләдер, көнгә 20 кеше кабул иттеләр. Гаиләләп яттылар, ширләп. Район үзәгеннән килеп анализлар алганда да бардылар. Шул өйгә кирип прививка уколларда кададылар, системаларда куйдылар, куркып тормадылар. Бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Быелгы үлемнең ким булуын мин шушы 2 фельдшердан күрәм. Бик зур итеп рәхмәт аларга. Вакытында инде безнең бу врачларның дөрес лечение бирүдә һәм аларның вакытында эшләвендә дә шушы хезмәтләренең нәтиҗәседер дисем килә. Авылда 2 соцработник эшли, икесендә дә 13 икесенә бергә 13 кеше, 6 берсендә 7, 3 эшлидер, искәлемнеге китте безнең, аның урыны вакансияле. Безнең әбиләребез карарга җитәрлек. Тагын бер кеше хезмәткәр булса, аңа да 6 әбине, 7 әбине тутыртып биреп була. Алар белән дә бик актив эшлибез. Алар да тыңлайлар сүзне. Гомумән авылда эш гөрләп бара инде ул. Менә бүгенге көндә үзара салым җыябыз. Алар белән бергә җыябыз. Соцработниклар, фельдшерлар, клублар, мәктәпләр, детсадлар, ничек кирәк хезмәткәрләрнең туганнарының акчаларын китерергә тырышалар инде. Безгә ярдәм итәргә тырышалар һәм согласияләр шулай аларның ярдәмен тойып. Нәрсә әйтәсе килә? Бөтен авылда да эш бара ул. Проблемасыз җир юк инде ул. Менә әлем җиргә шундый итеп чыгыш ясады да, самовложениедә да күп җыелган, аларның эшләрен дә күрсәтә беләләр, ди торганнардыр инде. Әйе, юлны салабыз, зияратны чистартабыз. Су бар, Яңалымда, Искәлемдә булмаса да, Искәлемнең проблемасының шишәсе бар. 26 гидрант эшлибезнең, 26-сы да эшли торган хәлдә, Аллага шөкер. Аны коммун сервисның бүгенге көндә коммун сервиста эшли торган Галиев Радик дигән егетебез чистартып тора. Һәр даим МЧС хезмәткәрләре дә күп безнең авылда.
МЧСта эшләй торган, бәлки шуның да файдасы тия торгандыр инде. Ләкин менә шушы эшләрне эшләсәк тә, башка авыл җирлегендә эш бармыйдыр дип әйтәсем килми. Бездә дә зур проблемалар бар. Ул юл салсаң да әле 17 километрны бөтенки шибен ясап та бетереп булмый. Бер елны 700 метр салабыз, бер елны 300 метр салабыз, бер елны 500 метр салабыз. Һәйкәлне менә юбилейга ремонтлыйбыз, зияратны ел сайын кистертәбез, акча куеп та кистертеп караймын, өмә ясап та кистертеп караймын. Һич чистарта бетерә торган түгел. Авылда эш җитәрлек, барыгызны да шулайдыр дисем килә. Бер авылны аерып, икенче авылны бетереп тә ташлап булмый, чөнки һәр җирдә әле газеталарда да язалар бит инде, бүгенге көн миндә үзара салым җыю бара, тегендә эшләмә, монда эшләмә, бу акча тотылмаган, тегесе тотылмаган. Авыл башлыгы үзе генә белә торгандыр инде, секретарьлар белән ничек итеп җыеп, ничек итеп тотканны. Бер генә әйбер бу елгысы елда үзгәртеп кенә эшләдек без. Сабан туйга дигән акчага без садик белән мәктәпкә спорт инвентарьлары алып бирдек. Сабан туй булмагач, аны башка әйбергә тотасы килмәде. Рәхәтләнеп менә бүгенге көндә дә сайтка куйганнар, шведская стенка, балалар безнең турникта тыналар, детсад балалары, мәктәпләргә профессионал туплар, волейбол туплары, баскетбол туплары алып бирдек. Менә шулай итеп ул акчаны ошайтып тоттык инде. Иң авыр мәсьәлә безнең 402 бала дидем, бездә спорт площадкасы юк. Безне үзебез катырабыз, без 8 ел эшләйм, 8 ел катырам. Миңа хәтта 2005 елда катырыла башлаган, 2005 елда монда реконструкция ясагачтан Шәймиев Темишләр коеш формалар биреп киткәннән соң, монда корт эшләгәннән соң ниткәннәр, аны ремонтлап катырып торабыз инде, балалар уйныйлар. Менә спорт площадкасы юк. Бу елда ничек булыр? Иң зур авылларның берсе, ни футбол площадкасы юк, ни волейбол площадкасы юк. Бардыр национальный проект буенча дибез, үзебезнең акчаны тыгабыз диләр. Иң зур авылларга бушка дигән әйбер булмый икән. Барыбер берсе булса да бушка эләгергә тиештер бит инде аның. Безнең әле бүгенге көндә 16 спорт площадкасы буенча аның 6-сы тулайым экспертиза үтте бит инде. Минзән бюро белән эшләйбез бит инде аны. Шуңа күрә моны тизләтеп, эшләтеп бетергә иде. Чөнки алар усиленно бүгенге көндә планнар буенча эшлиләр. Әгәр дә 22нче елның программасына кертмәбез икән, менә үзегез эшләгән шурда артка чигә. Шуңа күрә безгә быел бетереп, менә шул 22нче елның программасына кертергә кирәк. Әйткәнемчә, менә 6дан соң уновын өстергән булып тора безнең Энгель Абыш белән булган килешүдә, анда шактый гына 28, бөтенесе 28, димәк әле безнең 22дән 12 кирәк дигән сүз.